Начала цвести в этом году, она уже где-то примерно к концу июля начала уже. Суның істі әлі хаман ешілтісті. Ел сайын шунды хәлде ғымыр бойы Идел бойында яшаучы Андрей Шулюмов. Жай ақырында елғаның ешіллене башлауына исі кетмейінді. Бұйыл иртерек башланды дей ул. Это каждый год такая ерунда происходит. Ел сайын бір үк хәл. Біріншіден Займиші янында елға аша күпір білән дамба салдылар да, ол суға ағарға құмашаулай. Әғыммен алғанда мұндай хәлләр Иделдә электр станциялары түзігенде башланды. Куйбышев сусақлағышы түзілгенше Иделнің ярлары әнәтігі қомышлар янынан узатырған болған. Шунан соң су күтәрелә, елга киңәйә, һәм монда агым су булмаган култык барлыкка килә. Нәтиҗәдә ел сайын Иделнең нәкъ менә шушы урынында су беренчеләрдән булып яшелләнә башлый. Су ислегенең әлеге яр буе гына яшел, башка елларда эчтәрәк тә яшелләнә торган була. Зур юлның икенче ягында исә су чиста, кешеләр су кыйна. Идел ни сәбәпле шулай яшелләнәсең? Сәбәп су үсемнәренең артуында дип белгечләр. Гадәттә мондый хәл елның җылы чорында күзәтелә. Һава торышы кояшлы торганда суда биоген матдәләр, азот һәм фосфорның концентрациясе күбәя. Как только наступает жаркая погода у нас... Кояш кыздыра башлауга сулыкларда шундый хәл күзәтелә. Әлбәттә, бу матур күренеш түгел. Андый суда кыйнарга киңәш ителми. Чөнки мондый зәңгәр яшел су үсемнәр зыянлы матдәләр булып чыгара ала. Кырылык һәм су үсемнәр күп булу балыклар үлүенә китерергә мөмкин ди галимнәр. Чөнки су үсем кырыганда кислородны күп куллана. Димәк, балыкка суда кислород калмый. Моннан тыш яшел су үсемнәр техник җиһазлар су алу җайланмаларына да начар тәэсир итә. Цветение воды – это процесс, как скажем так, многофакторный. Сәбәпләре дә күп, тәэсире дә. Су үсем үлү, балыклар үлү, башка зооорганизмнар да һәлак була. Шуңа су сай булган акмый торган участокларда мондый күренеш ешрак күзәтелә. Июль башында Югарыслан районы халкы экологларга мөрәҗәгать иткән иде. Алар алган су үрнәкләренең нәтиҗәсе әзер. В результате были отобраны пробы, поверхностные пробы воды. Олырында су үслеге һәм төптәге юшкын катламы үрнәкләре алынган иде. Анализ нәтиҗәсе буенча суда фенол күләме нормадан 2,8 тапкырга артык булып ачыкланды. Фенол ул табигый кушылма, су организмнарының матдәләр алмашы нәтиҗәсендә барлыкка килә. Куйбышев сусаклагычындагы су үслегенең сыйфатын Татарстанның гидрометеорология идарәсе дә ой сайын тикшереп тора. Алынган үрнәкләр 43 химия ингредиенты һәм 12 гидробиология күрсәткече буенча анализлана. Соңгы үрнәкләр 25 июльдә алынды. Суның төпкә якын катламын пычрак су категориясенә кертергә мөмкин. Күрсәткечләре буенча су өлгесе аз гына пычранган. Суда зәңгәр яшел су үсемнәр күпләп арта, саннары 1 куб метрга 70 миллион күзәнәк. Шуңа суның төсе үзгәрә дә. Елгаларның яшелләнүе халык телендә чәчәк атуы Татарстанда гына түгел, бөтен Россия проблемасы. Аны хәл итү максатыннан илдә һәм республикада Иделне чистарту, чиста су программалары Идел яшелләнмәсен өчен күрелә торган чаралардан кече сулыклар өчен юынтык сулар агызу урыннарында аэрация системасы булдыру, фосфор сакланырга мөмкин булган юшкынны суга агызмау кебек алымнарны кулланалар. Рания Абдрахманова, Иван Сарафанов, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.